Ура! Все. Ой-ой-ой. Все, дожидаемся. О, вообще көрінмей Зараз с компа будем читать. С компа? Ну да. Это не главное. Ну да. Вот кто-то есть уже. Здрасте. Дурткиши уже. Всем привет! Здрасте! Давайте пока собираемся. У нас неполадки были с интернетом. Привет, привет всем. Здрасте. Сомусес. Вот 6 человек уже. Все, супер. Привет, привет всем. Приносим свои извинения. Зря Ксунгара колдак, потому что неполадки были с интернетом, пока я тут разбиралась. Прошло очень долго. Вот, поэтому ждем всех. Буген, а то я забашладлар уже кошам бладып. Со временем ошиблись. Да, сегодня уфимское время, все хорошо. Все Нигматуллины смотрят на Иллиган. Привет всем! Всем расскажите, откуда вы. Нам очень приятно, что столько народу сегодня с нами. Напишите, откуда вы все. Күттік бүгінгі ұшырашуны бек дулқынландық. Әлі де дулқынланабыз. Шоңа көрі матур иттіріп, бүгін сіздің білән шошы кешені өткерерге едік. Біргелештіріп, жырмың білән, жырларға әзірленген сіздір, надеемся. Сөйләшіп, сұраулар білән напоминаем, что әнінің бүләгі бар. Ең қызықлы сұрау берген кішіге бүлек була, һәм социаль шелтерлерде көп кенә сұраулар берділер, олардың да жауап беруге әзірсіңдір. Мұнда да сұраулар беруге мүмкін. Язығыз, берегіз, если есть у нас русские, потому что были зрители у мамы из Италии тоже, да? Собирались присоединиться. Очень приятно. Всем привет. Очень приятно. Очень рады. Вот, если у нас есть русскоязычные, очень рады вас тоже видеть. Очень приятно, что мамино творчество и вам тоже по душе, и пришли послушать именно такую национальную нашу татарскую музыку. Еще раз напоминаем, что за самый интересный вопрос, который вы... Если нас хорошо слышно, надеюсь, все слышно, хорошо, все. Афарин Сферапа, күттім сізні. Эй, рахмет, Пишет Эльвира. Рахмет, Эльвира, рахмет. Очень приятно. Эйдәгіз, дуслар. Дегрәк матурсыз деген рахмет инде. Спасибо. Тырыштық, сіздің үшін тырыштық. Ялларығыз нешік өтеді, дуслар? Вот. Сәміз Лениногорск. Очень приятно. Еще откуда? Язығыз, нам очень интересно, действительно. Маманы бик көп шәһәрләргә шақыралар концертларга, шәхсән концерт. Но әлі шәхсән концерт автобус алынмаған әлі пока. Автобус алғаш обязательно барабыз. Биш, барығызға да. Уфа. Әлі шәхсән концерт ұйыштырмағаш, менә отличный вариант этот карантин у нас, да? Получилось так, что все города можем объединиться вот так вот. Янаодан. Губкинский, очень приятно. Очень приятно. Кировская область, Уфа. Как вас много, классно, 24 человека уже. Итак, присоединяемся пока. Карантиннар нешік өте? Ятасызмы? Или біздің кібек дүрт пішмақта отырасызмы? Шаллыдан, очень приятно, Татарстан. Очень приятно. Еще кімнер қайдан. Нишлер бітіресіз, может подскажете какие-то лайфхаки, что вы там делаете? Из Стерлитамака Нажия, Гендула, Нигматуллина, Парыбыз кетеміз. Привет. Всем привет. Біздікілер, Біздікілер, саумысыз, Нажия, саумысыз. Очень приятно. Исәміз из Башқұртыстан. Жер кетеміз, обязательно. Бүгін целый список жырлар. Мама айтады, перегнуть тоже нельзя инді. Бик көп жырларда жырлап ташламайды. Бик надайдай кетмек yoңғылаш өзігізіне. Анан күресігізде келмесізіне. Ну что? Начнем мы пока. Давай 20, сколько? 20 с лишним человек уже у нас. Давай пока петь начнем, да? Эйда? Кулыбыз гармоныбыз кулыбызда екен, башлап жіберебіз. Гармон алыйғалы дуслар. Эйдагыз біргелеп, дуслар. Гармон алыйғалы дуслар, гармон ойнатыйғалы. Гармон алыйғалы дуслар,
болашақтағы кей мұңлар қиғалы. Гармоншының исімінері гармон қайышыларында, гармоншының исімінері гармон қайышыларында, болмасын сүйген ерлерің қояш байышларында, болмасын сүйген ерлерің қояш байышларында. Ey dostlarım sizden bilen kötürele küngüller. Ey dostlarım sizden bilen kötürele küngüller. Köterin ki küngül biller uçsun bizden ömürler. Köterin ki küngül biller uçsun bizden ömürler. Vallahi bulur güzeli gülle bulur güzeli. Vallahi bulur güzeli de gülde bulur güzeli. Elde birge dalda birge bulur güzeli. Elde birge dalda birge bulur güzeli. Elde birge dalda birge bulur güzeli. Кугершин районы Башкортостан яратып тыңлыйбыз. Очень приятно. Рәхмәт, дускайларым. Біз де сізні яратабыз. Сіз бізні яратасыз, біз сізні яратабыз. Рәхмәт, зор итеп, рәхмәт. Достлар, біз менә вәгъдә бирдек бергәләшеп бүген җырлап утырабыз дип. Видеолар төшерсәгез була, безнең белән кушылып җырлаганыгызны һәм безгә җибәрерсез, яме безгә дә бик кызыклы булачак. Без нас все больше и больше тут становится. Отлично. Дальше җырлыйбыз или вопросы? Вопросы тут пришли, конечно, мамага несколько или что җырлыйбыз пока. Ой, да, җырлыйбыз. Әйдә, җырлыйбыз тогда. Еще поем, да, достлар. Напоминаю, что за самый интересный вопрос у мамы будет подарок. Иң кызыклы сорау биргән кешегә әниемнән махсус бүләк булачак. Шуңа күрә әйдәгез сорауларыгызны, иң кызыклы сорауларыгызны. Әйдә, поехали. Sizning uchun, только sizning uchun. Qarşı шығып атын beyler, dostun olsun degenler. Var dostlarım sizning bilen birge köngeli türlerinde uğrun dostlarım dostlarıma. Bitsiz yan berip tırışı minim tırmışlarıma. Bitsiz yan berip tırışı minim tırmışlarıma. Yollu kızga siberiydim, dostları şeşek beylemin. Jırlap ötük birge ötük, oldağı ömürlerini. Jırlap ötük birge ötük, oldağı ömürlerini. Köngeli türlerinde uğrayım, dostlarım dostlarıma. Bitsiz yan berip tırışı minim tırmışlarıma. Bitsiz yan berip tırışı minim tırmışlarıma. Bir eski dost yüz yanan almaştırmasın dilerdi. Girdiyse gizi utuna girem sınalgan dostlarım deyim. Girdiyse gizi utuna girem sınalgan dostlarım deyim. Köngeli türlerinde uğrun dostlarım dostlarıma. Bitsiz yan berip tırışı minim tırmışlarıma. Bitsiz yan berip tırışı minim tırmışlarıma. Bitsiz yan berip tırışı minim tırmışlarıma. Молодцы! Нас все больше, еще больше стало. Yazıldı, но okuyalmışa kaldı. Хәзер, сейчас я попробую. Так, исәмсез Мөсфирә ханым, гүзәл, ни хәлдәсез? Без бик яхшы, сез ни хәлдә? Тавышларыгызны ишеткәч, бик шатландым. Минем сорау шундыйрак була. Гармунны иң беренче кайчан алдыгыз? Иң беренче гармунны минем bir туган абыем бар.
Менің бір туған абайым бар, қазір Бүздәгі районы, Башкирияда, Бүздәгі районы, Иске Сабай ауылында яши. Мисбах Давлетшин. Аңа әтиемнің сіңілесі гармон алып берді. Менә шушындай Беларус алып берді. Біз ол вақытта Башкирияда туып үскәндер. Аннан инде киткәннәр Чиләбе якларына. Яшьләр эш эзләпме анда, бәхет эзләпме, ансын белмибез инде. Сөйләгәннәрем урт булгандыр, бәлки, онытканмын. Шуннан инде абыем әкренләп гармонда өйрәнә башлады. Аннан мин әзрәк аның кырына килә башладым. Ул өйрәтә башлады. Аннан инде абыем белән икәүләшеп уйнарга тотындык. Хәзер абыемнан да устарак уйнайм мин. Беренчесен каян алдың? Кайсы гармонның беренчесе кайдан? Вот шушы бит инде. Иң беренче. Иң беренче гармон абыем апа бүләк иткәннәр иде. Сен урладың. Мин урладым, короче, мин аны урладым үзенә, абыемнан. Шуннан киттем гармунчы булып. Хәзер гармунчы гына диләр, исемемне оныталар, исемне оталмыйлар, бик инде. Катмарлырак исем. Но гармунчы ханым диләр инде миңа. Исем юк. Молодцы, минем туганнарым Резида Ишбулатова. Рәхмәт, Резида, рәхмәт. Розалия Валиуллина, молодцы. Сәлам Нефтекамскидан бик матур кызлар. Розапа. Сәлам, Роза, сәлам, рәхмәт. Класс дает. Без тоже сезне Люция Гилязова. Мен тоже сезне яратабыз, тыңлыйбыз. Рәхмәт. Резида Ишбулатова, әй Роза бик шибәрләр, матур да җырлыйлар. Без шундый инде ул менә. Без шундый. Тагы да бер җыр дигәннәр, җырларбыз алай берсе. Безнең бит Давлетшиннар, Ляна Давлетшин. Давлетшиннардан сәлам. Давлетшиннар үзебезнекеләр. Без Сабайдан концертны карап утырабыз, барыбыз. Шәп, молодцы, супер концерт. Рәхмәт. Спасибо большое. Рәхмәт. Җыр көтәбез. Все, поем, жир көтәләр. Достар, сораулар биргән тагыз, чтобы мы чувствовали, что вы рядом с нами. Зур рәхмәт комментарийларыгызга. Әйдә, поем. Үзекнез берип уйный гармон, моңлагыла туган ягымнан. Гармоныма авып истәрлеге, яратыларда самый шаңпан. Әйдә гармон уйна, кушы инде танытмадым, шул кадәр яратам, һаман да сагынам авыл көйләрен. Әйдә гармон уйна, кушылып җырлыйм, уятып авыл көйләрен. Миндә танытмадым, шул кадәр яратам, һаман да сагынам авыл көйләрен. Җыры бит ул, әйдә тагын бер искә төшсен. Туган җирләрен ташлап киткәннәр, ишетсен тагын яшен түксен. Әйдә гармон уйна, кушылып җырлыйм, уятып авыл көйләрен. Мине танытмадым, шул кадәр яратам, һаман да сагынам авыл көйләрен. Әйдә гармон уйна, кушылып җырлыйм, уятып авыл көйләрен. Мине танытмадым, шул кадәр яратам, һаман да сагынам авыл көйләрен. Һаман да сагынам авыл көйләрен. Рәхмәт, дусларым, тыңлап карап утырганыгызга. Тут вот вопросы были.
Ниде. Одноклассникта язган булганнар сиңа. Беренче тапкыр сәхнәгә чыкканыгызны хәтерлисезме дигән. Нәр. Беренче мәртәбә чыкканымны бик тә хәтерлим. Ул мин 3-4 классларда мәктәп клубка беренче сәхнәгә чыктым. 3-4 класс. Шул тирәендә. Ул вакытта пионер заманасы иде бит инде, комсомоллар идек. Шушы вакытта нык хәтеремдә миңа урындык, мин бәләкәй буйлы бит инде, бәләкәй идем, 3-4 класслар бит инде. Урындык китереп утырып инде. Яшел гармун, белорус, үзем күренмим, бош оста китереп утырттылар, буягында уйный белмим. Уңында гына уйнадым да. Шуннан инде кирип киттем. Бер генә ки уйнадым, анда бер генә ки беләдер имәл ул вакытларда. Менә шул Всё, думаю, ответили. беренчесе шул, беренчесен хәтерлим, нык хәтерлим. Ой, монда күп сораулар хәзер күрмәгәнмен. Сәмсез Мөсирә ханым, гүзәл, мин бик шатмын. Минем сорау шул, сез кемнәрнең репертуарыннан җырларга яратасыз дигәннәр. Репертуарлардан яратам. Айдар Сафинныкын яратам. Эльмира Сулейманова бик матур, үзен дә яратам, җырларын бик яратам. Шуннан Эльмира Нагимованыкын, Гүзәлияне яратам. Менә шундай. Ну, теге барсында җырларын яратам диелмим. Синә сораганнар, кстати, как җыр сөйлисез дип, в каком формате это проходит? Ничек җыр сөйлисез? Дигәннәр ишуган. Җырны, олар җырлар бик күп инде, бик күпләр, но олар күңелгә ятышлы булырга тиеш. Менә сез миңа язасыз, менә шушыны җырлагыз әле, моны җырлагыз әле дип. Ну ул минеке түгел ул. Сез ачуланмагыз, җырламады инде бу дип. Мин чынлап та әйтәм. Күңелеңә ятышлы булса, шул матуррак яңгырый. Күңелеңә ул ишетеп тә каласың, всё, бу минем җыр дисең. Язып та аласың. Сразу менә мин язарга да тотынам. Паузага баса, язам шушыны. Аннан инде гармунны алам, күйін оторга кирәк бит инде. Башта күйін наушникка да нитәм, тыгам, или булай гына тыңлап йөрим. Тыңлыйм, музыкасын өйрәнергә күйін, өйрәнәм, аннан уже гармунда утырам уйнарга. Аннан инде җырлап карыйм. Ну, үземнеке икән, мин аны сразу килеп чыга ул. Менә үзеңнең җырың икән. Сразу килеп тә чыга. Үзеңнеке күңелеңә ятышлы булмаса, ул хәтле матурда яңгырамасы бәлки. Юк. Шуның өчен мин барсында җырлый алмыйм. Сез гафу итегез мине, если мин сезнең җырларыгызга ответ бирмәгән булсам, ачуланмагыз. Молодцы, минем дусларым, әзрәк зависает дигәннәр. Дуслар, не знаем почему, вроде бы подключение хорошее. Безнең дә килеп чыга ул, то, что перезапускается прямой эфир. Вот причину я не знаю. Сердечки тут отправляют. Ярый, җырларбыз, Рима. Җырларбыз, Алла бирсә. Әниләребезне искә төшереп, Алла бирсә, обязательно җырлыйбыз. Гөлнур Калызбаева пишет. Калызбаева, дөрес укыдым вроде. Кайдан килгән сезгә шул тиклем моң? Әтиегез, әниегез җырлый идеме? Ничә яшьтән сез сәхнәдә? Әйттең, әйме? Әтиегез, әниегез җырлый идеме? Кайдан шул хәтле моң дигәннәр? Әтием, әнием турында, әтием сүз остасы булган. Мин 3 яшьлек чагында әтием вафат булган. Аны инде бик хәтерләмим дә, абыем белән апам гына аларны хәтерли. Ансы да, алар да бик бәләкәй булганнар. Мин уйлыйм әниемнән. Әнием бик матур җырчы иде, җырларга ярата иде. Гармунны алып җибәрсәм, биеп тә китәдер шуннан. Бергә утырып җырлый идек тә. Шундай матур, моңлы әнием бар иде минем. Хәзер инде гүрияләр булдылар, икесе дә юклар инде, урыннары оҗмахта булсын. Әниемнән килгән сәләт дип уйлыйм мин. Рәхмәт сораугызга. Рәхмәт зур итеп. Урынлы булыр, наверное, если нәнинең яраткан җырында җырласаң. Тегесендә бит. Бик матур җырлыйсыз. Мөсфирә, исәмсез, без синең белән качан таныштык, Роза апа яза. Онытып киткән Роза апа. Роза, без синең белән
Onda kiyuge de çıkmagan ek bitele. Senin bilen Firuzelerge koytadırıyın. Firuzelerde ışıraştık. Şul vakitlar neçenci yıllar ikenin bilmeyim de. Ondan birge uqı bitirdik. Кондитер поварга. Повар По кондитер. образованию, кстати, повар-кондитер, мама, да. Повар-кондитерман мен. Мене аннан шушы бу минем хобби гына, мен укыган түгелмен. Гафу иттегез кызларым, если ошибкаларым була икән, эй, бу дип уйламагыз. Мен хоббием гына минем. Сезнең өчен җырлыйм, сезнең өчен гармонда уйнайм. Рәхмәт зур итеп барыгызга да. Спасибо вам, за душу берут ваши песни. Как приятно вас слушать. Спасибо за песни. Спасибо за песни. Любим, смотрим. Привет из города Ишимбай, РБ. Очень приятно. Рахмет сізге. Пока сұраулар yok. Міне зависает, конечно, чуток. Зависает, онда да зависает. Ну все, пока сұраулар бере тұрыңыз, достар. Біз дальше жырлаймыз. Так, Риманыкымы или әниләребезне уйытбашнымы? Şapkanın Mine sakladı irkeledi, salkınlarda durmasın deyip oyuk başları beyledi. Kullarının küngelinin sakladan gacılısın, düşüp tuğup yürümedim. Dua uqıp beylegenge, izgi tilek tilegenge, bele qaza görmedim. Dua uqıp beylegenge, izgi tilek tilegenge, bele qaza görmedim. İstəligini bulup kırar, seni beylegen jınayı, benim için şu kıyıktan, kadirlere kiyemeyi, kollarının güngelinin sakladan gacılısın, düşüp tuğup yürümedim. Dua uqıp beylegenge, izgi tilek tilegenge, bele qaza görmedim. Dua uqıp beylegenge, izgi tilek tilegenge, bele qaza görmedim. Bele qaza görmedim. Уху! Не забывайте, достар, ой, куппанда вопрослар, что вы с нами пели. Так, если можно, Кубелек деген, Рустем Клейменов, извините, если неправильно читаю. Мен тоже Гүзелияның жырларын, жырлауын, Гүзелнің жырлауын сұрайсым келген еді. Жырлайбыз, Рахмет, жырлай, әнилерін гүзел еске жырлай. түшірдік. Өзіңіз жырлар ижат етесіз ме дегендер? Мен ижат етмейм, мен әзірнігіне жырлайм. Ансын мен әзірлеймін. Қызым музыкалар яза, шиғырлар яза, онықын жырлайбыз. Язам дегенде, я тоже не профессионал-композитор, но мен менә шушындай әни белән үскәч ничек инде шул юлдан язмаенча торасың. Әй, төнлә шушы җырлар мине уята. Спасибо за хорошие песни дигәннәр. Төнлә шушы җырлар мине уята. Шуңа күрә язасың инде, куда деваться. Гүзел, спойте, пожалуйста, что-нибудь из своих песен дигәннәр. Давай, Гүзел. Так, из своих дигәннәр бит соң. Нене? Давайте пока. Юк, Ну, давай. Ней. Ошытау, жырлайсың. Өзіңдікі? Достар, давайте хәзер мен... Әйдә, ошытауны сначала. Ошытау деген жырны барысы да белә. Ретро жырларның берсе. Илектән килгән бик матур жыр.
Шушы жер минем репертуарга кергәч, инде бөтенсе дә рәхәтләнеп шуны тыңлыйлар. Привет, гүзәлем, хотелось бы послушать песню в твоем исполнении. Менә рассказываю пока предысторию. Рәхмәт Мисфира дустым җырың өчен. Вот, и хочется вам исполнить сезнең өчен башкарасы килә дуслар ачытауны, аны барыбыз да беләбез. Әйдәгез шуңа күрә бергәләшеп кушылабыз, ә соңыннан инде үземнең җырларның берәрсен бүләк итермен. Сөйләштек? Aşırtağda karşı aldım, sızılıp dağına rabıtanım. Güney yılı yüzüne üze, dalmasın kanatlarım. Güney yılı yüzüne üze, dalmasın. Gümüş şişme şıtırıydı, şakma taş aslarında. Bir yaktım su jiteriydi, sağımlan şahtalarında. Bir yaktıydı, sağımlan şahtalarında. Yüreğimde menefiden aşık dağ başlarına isterlikle yazasım var şu dağının taşlarında. İsterlikle yazasım var şu dağının taşlarında. Aşık dağ başlarında. Очень низко булды, нишләптер. Нишләптер. Белмим, что-то не поняли тоже. Мәңгелек ярым син җырын җырлагыз, сагыз бик шат булырык дигәннәр. Нинди җыр микән ул дуслар, сүзләрен әзрәк язып бирсәгез, бәлки без аңларык нинди җыр икәнен. Мәңгелек ярым син. Пока күбәләкне җырлый тора. Әй, күбәләкне сораган. Не можете исполнить песню Әниемә? Әниемә дигән җырларда бик күп бит дуслар. Сез поподробнее пишите, пожалуйста, в чьем репертуаре эта песня. Кем җырлый ул җырны? Язсагыз, бәлки без дә аны башкара алырык. Спасибо вам большое. Әйдәгез күбәләкне бергәләштерик. Kübelek gülleri dibirelemiken, kulağım yine sağlanılanla kübeleğimi kübelek. Asıl taşım sandılaşı, çırlak jibelemiken, kulağım yine sağlanılanla kübeleğimi kübelek. Asıl taşım sandılaşı, çırlak jibelemiken. Dağ salgını şişmeti gerek. Dağ astında salgını şişmeti gerek. Işık barıp baytır idemi kübeleğimi tür gerek. Aşsıl kışımı sanılmış eğer bulsam kübelek. Işık barıp baytır idemi kübeleğimi tür gerek. Asıl kışımı sanılmış eğer bulsam kübelek. Вот так.
Песни по заявкам була башлады бойым. Саумысыз, бик матур жырлыйсыз, өзігізде бик матурсыз. Зор рәхмәт сезгә. Рәхмәт дигәннәр, сезнең җырларны бик яратып тыңлыйм. Бүген минем туган көн. Ох ти. Сез мине Одноклассникта кутладыгыз. Рәхмәт, бу концертыгыз да миңа бүләк дигәннәр. Очень приятно туган көнегез белән сезне котлыйбыз. Таза, исән булыгыз, ширләмәгез, вирус эләктерә күрмәгез беребездә. Әйе, таза исән Таза булыйк. исән булайык барыбыз да. Фарин Гүзәлкә. Әниемә Флора Сулейманова. Илмира Сулеймановадыр бәлки. Флора Сулейманова белмибез шул. Гаиләгездә кемнәр җырлый дигән. Не видно, что ли? Без җырлыйбыз. Папа биеп тора ана ишек артында әле. Подтанцовкага чакырабыз да бит. Кермим ди. Сез Фаян дигән Рөстәм Клейменов. Төп Чиләбедән мин. Туган Чиләбедә. Төп туганмын Челябинский область, Нязепетровский район ягында. Аннан Башкирияны, Бүздәк районы Иске Сабай авылыннан. Үскәнсең шунда. Үскәнмен шунда. Әйе. Молодцы, девочки, а частушки будут дигән? Эльза. Северлар частушки требуют. Северлер частушки. Частушки требуют. Әкрен бутлы бер паендамын, Куянны куянны. хотят, походу, да? Пожалуйста, уточните, я тагы бер тапкыр. Лариса Петровна, әниемә, бәлки Эльмира Сулеймановадыр. Эльмира Сулейманова дигәннәр. Частушка җырлыйсыңмы әле? Частушка ул табынныкы гына бит әле ул. Застолье. Это только застолье. Все, дальше поем. Так, нинди не җырлыйбыз. Что-нибудь матур? Бал-бала? Яратам. Ну, или яратам. Бал-балын. Дуслар, кемнәр җырлаган, их, оныттым, конечно. Очень красиво исполнили әниле кызлы бер җыр. Балам бал, әнием гүл дип атала. Бик матур җыр, бездә әнә белән шуны җырларга булдык. Очень жаль дигән. Нәрсә очень жаль микән? Что жалко вам? Бездә җырларга булдык аны. Һәм бик күп матур отзывлар җыйдык. Почаще делайте стрим, нам очень приятно дигәннәр. Да, спасибо большое, это наш первый опыт. Беренче тапкыр шулай чыгарга булдык, дуслар. Каушыйбыз инде, бигрәк каушыйбыз Бик әле. дулкынланабыз, көне буе дулкынландык бүген. Мама аны көчкә успокоила. Үзем дә дулкынландык, потому что с эфиром очень тяжело было выйти. Ну и вот, дуслар, балам бал, әнием гүл, бик матур җыр, белсәгез, әйдәгез бергәләшеп кушылып җырлап утырыйк. Бал сүзеннән алынганымы, шундый татылы сүзе балам. Куанып җирдә яшәргә, көч сихәтаннан алам. Бал капкандай булам балам, әнием дибендә балам байлыгым булганда, алтын көмешләрен әрсе, баланарда да балы сүзе, ник ашы икене былай, балан ашыларын гына, куша бирмәсен Ходай, баланарда да балы сүзе, ник ашы икене былай, балан ашыларын гына, куша бир. Әнием дип уйласам да, дөньяларым яктыра. Куенына сарылам да, кояш көнләшеп тора. Минем өчен гүзәл ул, бар дөнья гөлләреннән, балам дип яратып дәшсә, балтамак телләреннән. Арзуламам бит сине минем, алтыным саф көмешем, изге күкләрнең бүләгем, кадерле кешем. Арзуламам бит сине минем, алтыным саф көмешем,
Kaderinin bölegi İnin kaderli kişi İzgi köklerinin bölegi İnin kaderli kişi İnin kaderli kişi Siz ничектер достар, біз шушы жырға ғашықпыз. Бик Бик жырларға яратабыз. Почаще делайте, мұны оқыды. Хания Фәрхи, күзләремне күзләргә төбәп, сине генә сөйләр идем бер. Ничә еллар хыялымда йөрткән, мин тилмереп көткән насип яр дигән. Их, ул жыр репертуарда юк шул дуслар. Хәниянекен бик жырлап бармыйм шул мин. Юк шул, Гафу итегез. даже частушкаларны Люба Александрова. Частушкаларны бездә яратабыз дигән кызлар. Без дә рәхәтләнеп тыңлар идек. Сорауым явап бирдегез, сорауыма явап бирдегез дигән йырларыгыз өчен рәхмәт. Рафис Дәүләтшин. Сәлам! Дәүләтшиннар Уфадан сезнең белән бик матур афариннар. Рәхмәт, Рәфис апайларым, Рәфис, рәхмәт. Бик матур җыр дигәннәр. Әйдә токмакларны алайбыз, токмаклар икән. Talı birisi, talı birisi, talı birisi, tallarda. Talı birisi, talı birisi, talı birisi, tallarda. Sandığa şemiti soyrası geliyorum bayılarda. Sandığa şemiti soyrası geliyorum bayılarda. Kaçın kuşasınımı dipteğinde güllerin sanırım kaçın kuşasınımı dipteğinde güllerin senin yanına varıp ayta her kimime güllerin senin yanına varıp ayta her kimime güllerin Olda bulur güzelidir, gülü de bulur güzeli. Olda bulur güzelidir, gülü de bulur güzeli. Eli de birge, kalda birge bulur güzeli. Eli de birge, kalda birge bulur güzeli. Eli de birge, kalda birge bulur güzeli. Я sizge şu stuşkiler. Остальное потом при встрече. Так, бергенсің сен меңа оңдырын таңларының дегенлер. Лариса Петровна. Жиғансың сен меңа. Бергенсің сен сөздерді. Неден қорғылыз? Біргесі мод білемдер қазір. Так, сейчас попробуем, постараемся. Оны бик жырлап барган идеме? Сураулар берегиз, достар. Не забываем, что маманың подарогы бар. Жырлай. Yok. Kaderler gösteriyor, kaderler gösteriyor. Onların tağlarına jığansın sen mina. Бар gelin dağlarına birgensin kanatlar. Talpınır şağında balalık rəhməti jırımda şağılar. Kadirlep üstürgen min senin jemişin. Kuyunun gülü bakşan nazlı jen sulaşan. İndi bu jitsem de min seni sabıyım. Küngelim nazlarım sözümden tanıyım. İndi bu jitsem de min seni sabıyım. Küngelim nazlarım gözünden tanıyım.
таныймын. Берінде болса да жырладық, енді ғафу еттіңіз, мұны жырлаған жоқ особо. Так, дальше бек матур жырладығыз болды. Рафис Давлетшин задает вопрос. Хамдун апа репертуарынан бір жырыңыз башқарып. Любимый жырым. Ликуй. Сенің яратқан жырыңны Рафис жырлайым. Снимай тоже. Хәлләремне сорамагыз, елларны санамагыз. Күттер дип яшемне сорамагыз. Гомер күземә җитсәм дә, картаяр телми йөрәк. Хәлләремне аңлый алган дуслар була бик сирәк. Гомер күземә җитсәм дә, картаяр телми йөрәк. Хәлләремне аңлый алган дуслар була бик сирәк. Болды mu? Рафис барга жырлармын, яма. Так, сейчас. Зур рәхмәт жаныкайлары дигәннәр. Рәхмәт. Получады. Тагын матур жыр әнкейсез йорт дигән жырны жырла әле дигән. Молодцы дигәннәр. Рафаэль Гайсин пишет. Их, үзебезнең сабай кызлары шаулата Фарин Рамил абыегыз дигән. Рәхмәт, Рамил абый, рәхмәт. Рафис лайки поставил. Рәхмәт, Рафаэль. Ага. Шул әнкейсез йорт. Да, просили. Шуны җырлайсың? Давай. Уйларымда әнекей ашыды, туған йортның капытасы, бәлешем ишетә, балака кайткансың, битем буйлап агып төшәм, күзләрдән тамганы яшем, юк шул инде үйге кайтып, әнекей дип дәшер кешем, битем буйлап агып төшәм, күзләрдән тамганы яшем, юк шул инде үйге кайтып, әнекей дип дәшер кешем, ваклаганым бар заманы алып, турыймын хәзири бала, үзем үсетер тавыкытан, тәмле итеп аштан, битем буйлап агып үйге кайтып, әнекей дип дәшер кешем, юк шул инде үйге кайтып, әнекей дип дәшер кешем, әнекей дип дәшер кешем. Так, тут много-много понаписали. Мгм. Слушай. Так. Әйдәгез, дусларым деген жырны жырлап ките алмассыз микән деген нәр. Әйдәгез, дусларым, шул микән? Сейчас извините. Извиняемся. Зря кушерегә
Придется мне. Eğildik sizge eğildingiz kişi, sizini sarılıp kanatlanıp ışık. Kuş kanatları tügelliğimde, jır kanatları benim gönlümde. Eydegiz dostlar jırılıp birge, inim atır jırlarını sayılak bana. İnim atır jırlarını sayılak bana, yaşık bu dünyada sayılak bana. Ey le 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 le. İngim atır jırlarını sayılapına, yaşık bu dünyada sayırapına. Bulle gitip şeşkeler izledim, min sizge ingim atır jır izledim. Bu yerini taptım tuğan elimden, mamula ki yottun turgay dilimden. Eydegiz dostlarım jırılıp birge, ingim atır jırlarını sayılapına. İngim atır jırlarını sayılapına, yaşık bu dünyada sayılapına. Ey le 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 le, ey le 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 le. İngim atır jırlarını sayılapına, yaşık bu dünyada sayılapına. Ча-ча-ча. Рахмет. Бәхет түні. Гүлназ Давлетшина помогает. Привет, Гүлназ. Халым ағачлары, сайры сандуғачларын да сұрағыдынан еще. Достар, не забывайте сұрау береге, пожалуйста. Ең қызықлы сұрауға мамадан бөлек. Давайте. Сен білесің ме? Yoklama yerге. Давай. Koyunları oy oy ağ iken, koyunlardan yaptım unutamam. Koyunları oy oy ağ iken, suyuyla dolaşak iken, koyunlardan yaptım unutamam. Kavuşanlar tarlayın, bu bir bakıtını, izle bakıtını. Yok yoklamaya git yoklama. Bu bir bakıtını, izle bakıtını. Yok yoklamaya git yoklama. Yigit yana kızığa küz attı, sandıklar yürü uzattı. Yıldızlardan incesi bilen. Yigit yana kızığa küz attı, sandıklar yürü uzattı. Yıldızlardan incesi bilen. Elimin köyken, yalı olmaz biriken. İsenlere koyup yazılgan. Elimin köyken, yalı olmaz biriken. İsimlerini koyup yazılgan. İsimlerini koyup yazılgan. Как мы тут понаписали. Яратқа Рема Паяза, яратқан жерім зур рахмет. Дик матур башқардығыз. Рахмет, рахмет. Бағышланған, наверное. Так, шунан. Рахмет, шушы жырны көтө идім әлігі вақытта. Сіз қойда ішлейсіз, сәхнелерде жырлап, қатнашып деген. Идея, конечно, бар. Идея да түгел инде ул. Аны күпләр сорыйлар, төрле шәһәрләрдә сорыйлар. Менә, дуслар, шулай концерт оештырсак киләсезме? Һәрбер шәһәрегез өчен ответ бирегез әле безгә. Шушы вирус беткәч, без концертлар оештырып, җырчылар, биючеләрне тутырып бер машинага, автобуска җый аласызмы зал? Бер тутырып, әйе. Дом культурына барабыз, обязательно барабыз. Әйе, сәхнәләрдә җырлап катнашып йөрсә.
Жырлап йөрисезме дигән, катнашып йөрисезме? Катнашам, Аллага шөкер катнашам. Авылга кайтсам да, кыз дом культурада эшли, онда да барып җырлап кайтам, тиз-тиз генә гармунны култыгасына кыстырып. Фольклорда да катнашам. Фольклорда да бармын. Давлетшиннар Сабайдан гармун алам мин кулыма, җырын җырладыгыз әле. Рәхмәт, Флорида апагыз, Мисбах абыегыз, көтәбез. Рәхмәт. Рәхмәт. Үзебезнекеләр. Рәхмәт сезгә. Супер, молодцы дигән. Радик Юсупов лайк ставит нам. Илнар Шәрифуллин, бик матур җырлыйсыз. Супер. Рим апа, дустым, безнең яраткан җырны да җырласаң, алмагач кул. Алмагач кул булыр иде. Кул булыр. Шәп булыр иде дигән. Шулай да шәп дигән. Рәхмәт, җаныкайларым. Шуннан, якташларым, күңелле күтәрдегез. Рәхмәт сезгә. Сезгә зур рәхмәт безнең белән булганыгыз өчен. Бик күпбез, уже 50 человек почти что. Тагын кайчан була микән онлайн концертыгыз? Дуслар, әллә ошап китте. Ошаса, менә без дә шулай с удовольствием шулай үткәрерик. Менә бу безнең первый опыт, беренче тапкыр шулай чыгарга булдык. Такой своеобразный тест инде. Менә ничекрәк кабул итерсез? Кызыкмы шушындый онлайн концертлар оештыру? Киләчәксезме? Сездән менә шундый обратный связь көтәбез, шуңа күрә языгыз, дуслар, яме. Без бик шатбыз, конечно, то, что вот такие вопросы есть, кайчан тагын үткәрәсез дигән сораулар. Зур рәхмәт. Әгәр дә инде шундый нәтиҗәгә килсәк, периодически шулай үткәреп торырга можно будет, в принципе, бик ошаса, бик ошап китсә. Так, шуннан тагын кайчан булыр, исәнмесез? Гармунсыз яши алмыйм дигән җырны җырлагыз әле. Икенче тапкырда сорадылар. Моны бик җырламадым бит әле. Хәзер ярыха шуны җырлап бизәм. Спасибо вам большое. Здоровья вам и вашим родным, творческих успехов. Спасибо большое. Спасибо огромное. Барыр идек Башкортостан. Дуслар, без Уфада. Кызлар, сәлам, бик матур җырлыйсыз дигәннәр. И рәхмәт, дуслар, и рәхмәт, столько комплиментов. Спасибо большое. Чо гармун алам? Гармун алам кулына. Сез шулай безне мактап торыгыз. Сөйләлү. Гармун алам мин кулына, гармунсыз. Гармун ышыдып йөрүтәләр мине бөтен кешеләр. Гармунның да җаны бардыр, чыкмас иде бу көйләр, чыкмас иде бу көйләр. Гармун алам мин кулыма, гармунсыз яши алмыйм. Күңелем тулы хисләр белән, җырымсыз яши алмыйм. Гармун алам мин кулыма, гармунсыз яши алмыйм. Күңелем тулы хисләр белән, җырымсыз яши алмыйм. Гармунымда үзем кебек моңлана да моңлана, йөрәгемнән чыккан җырлар гармунымнан агыла, гармунымнан агыла. Гармун алам мин кулыма, гармунсыз яши алмыйм. Күңелем тулы хисләр белән, җырымсыз яши алмыйм. Гармун алам мин кулыма, гармунсыз яши алмыйм. Күңелем тулы хисләр белән, җырымсыз яши алмыйм. Җырымсыз яши алмыйм. Җырымсыз яши алмыйм. Рәхмәт, моя любимая песня дигәннәр. И рәхәт шулай мактап торсагыз, дуслар. Вообще күңелле, молодцы дигән Рәфсә абый. Рәхмәт. Так, что еще там? Лена Давлетшина, рәхмәт, яратабыз сезне. Без дә сезне яратабыз. Бездә Давлетшиннар. Рәхмәт. Тагын нәрсәдер пропустил, по-моему, ничего. Ол Риманда алмагачны сораган иде. Давай. Алмагачларын еще просили. Ике алмагач сорадылар. Яракай Риманыкын. Бер-ике куплет җырлыйм да. Давай, потом. Утыртып olma birimi, siyarında bulmadım.
Yoksunam seni bulmagaç, sandıgaçta uya kırmayı parı bulmagaç. Olmalarım seni gütem, inne gütem pişirden. Olma kibik matur şadım, sinsiz bit yolgız öter. Ey dörümde olmagaç, yoksulum seni bulmagaç, sandıgaçta uya kırmayı parı bulmagaç. Ey dörümde olmagaç, yoksulum seni bulmagaç, sandıgaçta uya kırmayı parı bulmagaç. Sandıgaçta uya kırmayı parı bulmagaç, parı bulmagaç. Болды, мұнысы да Шымырт бейлемі жырында қошылып жырлап отырған егіт кім егіз ол дегенді. Племянником. Не, Шумырчиш. Племянник түгіленсі. Ильяс Кырболатов анда жырлап отыра. Бәлки кім қойсыларыңыз біледір. Рәфисне. Yok, Рәфис екінші. Ильяс Кырболатов сәңгілдікті көбігіз біледір. Бәлек шағында сәңгілдікті қатнашып үйрейді бек яқын достым ол менің. Міне, шушы Ильяс Кырболатов бәлки танып та yazғансыздар. Шунан олмағаш... Шумырт шешегі бар. Шумырт... Yok шумырт қазір. Кімні сұрадылар? Бик те яқшы болыр иде. Ул тағында шулай концерт ұйыштырсағыз, рәхәтләнеп тыңлап отырыр иде. Заллар толы болса, біз ұйыштырабыз. Yok, Yok білем, шуны айтамын. Шушы залды ұйыштырсағыз, шынлап та бізге бик... Қара, бір сағат отырабыз уже, представляете? Шулай болды бұл. Яңа онлайн концерт қойсағыз да қорар едік дейлер. Рахмет жылы сөзлеріңізге. Күнде болмаз, но постараемся, Алла берса. Интересно, сіздің ерегіз жырларға яратам ма деген? Жырларға яратса шушында ортадағына отырыр ей, конечно. Жырларға бик, әзірек ярата, Бізіне тыңларға ярата. Жырлатырға ярата бізіне. Бізіне тыңларға ярата, бізге қошылып шебек шауып отырырға ярата, біздің концертларда шығышларны қорарға ярата. Яратанлық ярата біздің жырларыбызны, Аллаға шүкір. Бейт тұрырға ярата, сізіне бек яратып тыңнаған деген. Көрші бөлмеден концертті Ona кірбейті көрші бөлмеден концертны қарап отырады. Сізге жауап бере яқышты. Әйді шумыртны бір еткеш шумырт болсын. Әйдегіз бергелеп шумыртны жырлықта. Sağınıp koytamı yazıları koytmanı, şımmat şeşekleri vatmanı, külimdeki şımırt hisleri, yeşliğimden kaynar hisleri, şımırt şeşeğinin izleri, kalplerinde yazı kişlerini, suyuların işe eğlenme, bir gelir şımıt beyleme, şımıt şişeğinin izleri, kalplerinde yazı kişlerini, suyuların işe eğlendi, bir gelir şımıt beyleme. Так. Так, что-то аңламадым. Біз Объявлениені. Э, Көптен қойдық бекенді. Yok, так-то нормально, в принципе, почти 60 кіші, әліге міне 60 кіші отырабыз. Ну, ибет. Очень даже хорошо, біз мұнада шында, айтам бит, тестовый такой вариант, попробуем деп кіне эшледік, шоңа көрем, біз бик шатпыз достар, шул хатлым кіші келгенде. Заллар тутырып келгенсіз. Целый зал тутырғансыз Зор рахмет, бит, қадірлі досқайларым. Барығызын да яратабыз.
Жырларыгыз да бик матур, үзегез дә бик сөйкемле. Баянда да уйныйсызмы? Сезгә сорау дигәннәр. Баянда уйнамыйм. Менә хромкалар била. Фәнүр Шагабутдинов. Сәлам, подруга. Бу Нәҗибә Тапакова. Безнең гимнны сыздырып җибәрегез әле. Сәлам белән Нәҗибә Сабай дигән. Хәзер Нәҗибәкәем сыздырып җибәрәбез. Все-таки алмагачларын сорыйлар. Алмагачлары шулмы? Сайрый сандугачлары. Нәҗибә хәзер җырларбыз, ярымы? Хәзер гимнны. Данис Таипов. Баянда ничә кнопка бар? Сәлам белән Таиповлар гаиләсе дигән. Синдә Таиповлар бармы? Или безнең Таиповлар микән бу? Баянда мин бит уйнамыйм бит. Шу тагын Монсын да белмим ничә икән. 1 2 3. Менә һөнәр таптыгыз хәзер. 8 9 10 11 12. За 24. Занятие таптылар хәзер. Белмим бит. Баянны белмим шул. Так, все, алмагачны җырлыйбыз. Зөлейха бар әле на очередь. Вот Зөлейха гимн диләр бит сабайлар. Әйе. Нәҗибәнең нык җырлыйсы килә. Нәҗибәкәем дускаем җырлыйсың киләме ни? Килә хырсанлык итеп. Бәйрәмнәрдә тамада булып йөрисезме? Йөрибез инде әлбәттә, дуслар, туйлар, юбилейлар. Безгә генә шылтыратыгыз, яме? Бүтән кешегә шылтыратып тормагыз. Читтән эзләмәгез. Читтән эзли күрмәгез тагын. Бәйрәм, так, секундны куйдым. Связь өзелеп ала, шуңа фикеремне язып бетерә алмадым дигән. Сезнең бик яратып тыңлаган кешеләр юк әле, наверное, ишетмәгән кешеләр юк әле, наверное, ишетмәгәннәр, наверное. Юк, ишеткәннәр дуслар, чынлап та бик күп кеше килгән ул. Без моны да көтмәгән ник әле ул. Но очень нравится то, что вот так вот первый раз пробуем шулай и в принципе, ничек килеп чыгар гына дип. Әйе, шулай гына тестовый вариант инде. Татарстан сәгате белән 7 тулганын көткән булсам, карамыйча калайдым. Онлайн концертыгызны бик әйбәт булдырасыз. Дуслар, менә бу безнең хата булды. Чынлап та чөнки куйдың бит. соңадан язып куйдым Одноклассникта, конечно, но бүтән җирдә булмады бит инде. Класс койганнар безгә шутлаганга походу. Шуңа күрә киләсе Алла бирсә онлайн концерт оештырырга булсак инде, Алла бирсә обязательно сәгатен язырбыз төгәл итеп. Кайдан инде сәгать буенча Уфаныкын, наверное, язырбыз, Уфимское время напишем. Вот, шуңа күрә гафу итегез инде, яме Татарстаннар. Соңадан алар безгә замечание ясадылар, инде без әзрәк исправились. Вот. Все, алмагачны сорадылар 2 тапкыр уже. Алмагачны. Контур киләме? Сайлыктыра башлады. Алмагачлары, сайрый сандугачлары. Молочный. Без аның сүзләрен белсәк иде ул еще алмагачны, конечно. Анда. Алмагачлары, сайрый сандугачлары. Сайрый, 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 сайрый. Olma birli, olma birli. Olma birli, olma birli. Olma şişe güttüli. Boşkalarına küske solmuy sine körüyenden böyle. Bir olma ağaçları, sayri sandılaşları. Sayri, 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 sayri sağıldıra başladı. Bir olma ağaçları, sayri sandılaşları. Sayri, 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 sayri sağıldıra başladı. Olma bitti, olma bitti, olma bitti. Tügerek, şol tügerek işlerinde yeşil gelir gelir. Bir olma ağaçları, sayri sandılaşları. Sayri, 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 sayri sağındıra başladı. Sayri, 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 sayri sağındıra başladı. Булды. Күңел булдымы? Москва вакыты дип язсагыз, самый әйбәте булыр иде. Ну, вот по Москве, конечно, бүтән сюда ориентируется. Возможно, Москва дип тә язырбыз, дуслар. Яма обязательно напишем. В общем, мы ошибку поняли свою, обязательно напишем. Әллә бетте сораулар? Идегез тагын. Тагын бер калдымы берәр? Зөлейха. Зөлейха, Нәҗибә. Сезнең өчен, Флорида. Әйдәгез, безгә куш.
kara, sizini göresim bile. Oy yeğeninik bitti beni kara, sizini göresim bile. Oğlı şu kılı, oğlu tasmanını, tağıtı jiberikten dikeye. Şulu yiğitini yaratamadı, eğdi Züleyha endikeye. Şulu yiğitini yaratamadı, eğdi Züleyha endikeye. Eğdi Züleyha endikeye. Эльза пишет. Торжественно обещаем предоставить сцену в парке, где у нас концерты проходят. Приедете? На оленях попутно покатаемся. Когда вместе петь начали деген. Бізге сұраудар еді ол. Бізге это мы? Ой. Вместе мы в смысле петь начали? Я туғашта инде. Туғашта жырлата башладылар инде мені. Бір көрішу, бір ғымыр шушы жырығызында нық яратам. Күнде тыңлайым деген. Лидия Ивановна. Ага. Обязательно жырларбыз дуслардан завершать будем этой песней. Сколько у вас гармошек дегендер? 3 үшеу. Үш гармон на все случаи жизни дуслар. Біз үшеумізге бірішер гармон. Не үші юк. Тұрмышта сіз бәхітлімі дегендер? Бәхетлі, Аллаға шүкір бәхетлімін. Бір иптәшім бар, бір қызым бар, Аллаға шүкір. Туғаннарым бик күпләр, абыйым исән, Аллаға шүкір, жиңгәшем исән, Аллаға шүкір. Қойтып йөрер, ауылым бар, үйім бар, абыйымнарға қойтам, әниемнәр, әтиемнәр юк, но абыйымнар, жиңгәшемнәр бик тә қаршы алалар, яхшы иттереп, мин рәхмәтлемен оларға, племянникларым бик күпләр, оларға да рәхмәтлемен. Мин нык бай кешемен. Душой да и ничек тебе айтайым. Финансово. Кстати, про финансы мы заговорили. Бесплатный концерт. Карта номерын языгыз дегеннер. Карта номері біз дуслар сториста кім қараған, кім инстаграмда бар. Концертқа шешкелер білен келелер дегенек. Шешке тұтып бірсіде келмеген. Мен айтам, карта номерін yazып қоям, шонда шешке ақшасын жібере барсындар деген едім. Следующий опыт такой будет, наверное. Разина Хатмуллина yazған. Бик дұрыс теманы қозғаттығыз әлі сіз. Разина ханым, зор рахмет. Рахмет. Гүлсина Кабирова. Өзіңізде сандуғаш кебек жырлайсыз, молодцы, Мусферушка, сәлем. Бір көріші, бір ғымыр жырлағыз әлі деген. Жырлайбыз, Алла берса, жырлайбыз. Вот ешітсен бар дүния деген жырны бик матур етіп жырлайсыз, тағын тыңлайсы келе деген яратам. Әй, оны жырларға едік, тұслар, онсы да списікта бүгін бар, ейдәгіз яратамды. Шул, бешкі арманның бірсін алады. Үшеу, бешеу түгіл. Бізге бешеу қылып көрейін. Қойды әлі. Нешетсен Башыларын шықсаны. Ұшыраттың мені сені тұрмышым юлында, сенің язылмышың башқалар қолында. Ишітсің бұр дүнияны яратам мені сені, яратам. Ишітсің бұр дүния, әмінім yürekte mühabbet uğruna,
yaratam. Yaratan mine seni. Yaratan yaratan. İşitsin bari dünya. Dünyanı yaratam. Yaratan mine seni. Yaratan dünyanı yaratan. Yaratan mine seni. Yaratan yaratan. Она всегда была. Мне 54 года, деген. С детства мечтал научиться играть на гармонии. Вот пока самоизоляции 2 песни разучил. Какой вы молодец! Ух ты! Я ж Гумер, у вас подсмотрел. Спасибо. Побольше песен выкладывайте, пожалуйста, дегендер. Вот это да, вот вы молодец. А то кошелер Гумер бойы пытаются всю жизнь, ну, всю жизнь люди пытаются научиться, а вы тут за самоизоляцию уже 2 песни выучили. Молодцы. Менә сезгә чәчкәләр дигән Рима апа чәчкә Эй, җибәргән. рәхмәт индеримешкәм, рәхмәт. Ой, матур, роза чәчкәләре. Щедрейшие гости у нас сегодня. Так, спасибо большое вам за такой шикарный концерт. Менә сезгә чәчкәләр. Рәхмәт дигәннәр, рәхмәт. Дуслар, закругляться пора инде, уже 1,5 часа булып бара. Без монда ул иртәнгә хәтле можем җырлап утырырга. Безнең Эш беткән? Пышмакта ятабыз. Әйе. Чынлап та, вообще, конечно, действительно, по вашим отзывам заметно индейми, что в такой формат можно продолжать. Теперь только карту номера валяем. Зур рәхмәт сезгә, бик Залларны тутырып килгәнегез өчен бик зур рәхмәтлебез. Тагын Алла бирсә очрашырбыз. Шуның азагында очрашыйк біз тагын бер. күрешик без ешрак. Күрешик без ешрак. Шушы җырны башлап сезгә ишеттерәбез. Düşse vakit tapmay, uğravuzma kopmalar. Gitmeyeli uçraşırga, oyga işi bottanlar. Bir güreşi, bir gümeri deyip, güreşik biz yaşarak. Tanımay uzak gitmeyil, doğanlarını aşarak. Bir güreşi, bir gümeri deyip, güreşik biz yaşarak. Tanımay uzak gitmeyil, doğanlarını aşarak. Sebep tabır, yollarabır, dost işler tuğanlarga. Yol düşmese selam jiber, yarakta durganlarga. Bir güreşi, bir gümerdip, güreşik biz yaşarak. Tanımay uzak gitmeyek, doğanlarını aşarak. Bir güreşi, bir gümerdip, güreşik biz yaşarak. Tanımay uzak gitmeyek, doğanlarını aşarak. Vakit varsa basılğanda, şabıp dünya boğanla. Gürlerge geç tapmabız, uçraşırga yollarına. Bir güreşi, bir gümerdip, güreşik biz yaşarak. Tanımay uzak gitmeyek, doğanlarını aşarak. Bir güreşi, bir gümerdip, güreşik biz yaşarak. Tanımay uzak gitmeyek, doğanlarını aşarak. Tanımay uzak gitmeyek, Ой, мында язалар. Китеп булмас бугай бүген. Сердечки отправили.
Спасибо большое вам за концерт. Алдағы күннәрдә дә сезгә иҗади уңышлар. Рәхмәт, яхшы җырладыгыз. Бик зур рәхмәт, сау сәламәт булыгыз, авыртмагыз. Сездә дуслар, зур рәхмәт сезгә. Ширләмәгез үзегездә. Зур рәхмәт, матур булды. Вот шәп концерт, молодцы. Обязательно с карты и вам, и нам приятно дигәннәр. Кулак салып калабыз без дуслар моңарга. Даже сүндерәсе килми телефонны диләр. Безнең дә не поверите. Нусфира, без нинди җыр аша танышкан идек, шул җырны көтәм дускаем, Рима апа язган. Нинди җыр? Әйдә икенче эфирга калдырабыз. Сойрыйда, сойрыйсан. Ну ладно, давайте еще бер җыр инде, бонусом. Сез пока яза торыгыз, дусларым, очень нам приятно. Без бит озакы җырны җырладык бит. Хәзер яңадан башлыйбыз. Яңадан башламыйбыз, чё? Бонусом? Ладно. Инстаграм аша чыгыгыз прямой эфирга. Дуслар, Инстаграмда хәзер Инстаграмда бик күп түгел. Вы подписывайтесь, яме. Может, бәлки белмиләрдер дә. Шулай ук Мусфира Галямова вводите, аның авысында прям күренеп тора үзе. Если что, гармошка куербыз шушы ютубтагы кебек, чтобы видно было. Язылыгыз, яме, потому что Инстаграм бездә бик ул хәтлем кулланып бармый, мама. Шуңа күрә больше одноклассникта инде. Шуңа күрә бөтенсе дә бәлки бүген күбесе одноклассниктан килгәннәрдер дә ул. Үзегезгә зур рәхмәт, исәнлек, саулык сезгә телим, Алла бирсә, күрешербез әле дигәннәр. Инстаграм аша чыгыгыз. Инстаграмда кеше күбрәк булса, бәлки шигырь йыкта. Следующий эфир все равно, наверное, на Ютубе мы сделаем. Все, озакынчы җырда әйдә, Сойрыйда, сойрыйсан. Сез языгыз, сез безне мактагыз, безгә нык рәхмәт. Сойрыйда, сойрыйсан дыңгыз, үзәкне үзәгеңдә. Сойрыйда, сойрыйсан дыңгыз, үзәкне үзәгеңдә. Сагынганнар сабыр була, сагынганнар сабыр була, сабырлар түзәгеңдә. Сагынганнар сабыр була, сагынган мин синең дә, сагынган икәнеңдә. Беләм җаным, мин синең дә, сагынган икәнеңдә. Sarılarga sabışsan da, sarılarga sabışsan da, sabırlar iteminde. Sarılarga sabışsan da, sarılarga sabışsan da, sabırlar iteminde. Sorga yılıdı, soyruldu da, sabırlar itildi de. Sorga yılıdı, soyruldu da, sabırlar itildi de. Belki bizning yürekleri de, belki bizning yürekleri de, sandırlar şekilli de. Belki bizning yürekleri de, belki bizning yürekleri de, sandırlar şekilli de. Sandırlar şekilli de, sandırlar şekilli de. Так, болды. Хәзер әйтәм, еще что написали. Инстаграм аша прямой эфирне әйттем. Сезгә ничек табырга Инстаграмны сезне? Дуслар, менә хәзер Ютубта бер видео астында или каналда прям ссылкаларны язып куербыз, яме? Тауыш бетте аш. Алдагы көннәрдә язып куербыз бүтән ссылкаларны контактка да, Инстаграмга да, Одноклассникка да. Шушы ссылкалар аша сез кирә таба алачаксыз калган социаль челтәрләрне. Розалия Валиуллина, рәхмәт, молодцы, бик матур. Оештыргансыз, исәнлек, саулык, уңышлар, зур рәхмәт. Рәхмәт, рәхмәт. Рима апа, зур рәхмәт җаныкайларым, зур уңышлар сезгә. Мин сезне яратам. Без дә сезне яратабыз. Радик Юсупов, бер соравым бар, кайсы гармоныгызны ныграк яратып уйныйсыз дигән. Яшелен яратабыз ла ул. Яшелендә только монау шушы кнопкалары барабан суккан кебек рәхәтләндереп, анда своей жизнью живут. Шуңа күрә монсын яратырга приходится инде. Ну, скоро Алла бирсен. Ну что, дуслар? Рәхмәт дигән.
Рәхмәт дигән. Ну, син подарок выберешь, нет? Нинди язып кой. Мин оныттым да инде нинди. Нинди сораулар биргәннәрен Сораулар оныттың да? биргәннәр. Сиңа кайсы ошадысың? Ну, Эльза же там Алинда катайттан дейді. Бір кіші ұйыштырамыз дейді, Эльза. Эльзаға бір подарок жазыларсың. Яра, то Илзаға подарок. Все, Эльзаға подарок, потому что ол айтты Алинда катайт етем деп. Шоңа күрә мама аңарға жыр бағышлай шағайын. В общем, бірә бейремігізге Алла берсә подарок будет музыкальный. Бик күңелле утырдык, зур рәхмәт, рәхмәт кызлар, нык күңелле булды дигәннәр. Рәхмәт үзегезгә җыелышып килгәнегез өчен зур рәхмәт. Дуслар, зур рәхмәт сезгә. Ну все, мы поняли, в общем, что такой формат всем понравился. Барыгызга да ошады, безгә дә бик нык ошады, шушылай аралашып утыру. Алла берсә, әйдәгез киләсе очрашканнарга тиклем анонсларны яза барырбыз, шулай итеп видеолар төшерә барырбыз. Сездән шулай комментарийлар көтәбез. Зур рәхмәт сезгә, безгә бик нык рәхәт. Шушылай сез язганыгызга, мактаганыгызга зур рәхмәт сезгә за такую обратную связь. Сезгә дә исәнлек, саулык белән яшәргә язсын. Таза булыгыз, ширләмәгез. Сау булыгыз. Все, сау булыгыз, дуслар. Яратабыз. Яратабыз без дә сезне, прямой эфирны тамамлыйбыз. Пока.